Безнең якташ язучыбыз Шыңгыз Мусинның «Баржы ымга якларында» дигән шигырь. Иш сулары дулкынлана, җанны назлый кыйбла җиле. Баржы ымга яклары бу зур әдипнең туган җире. Баржы ымга, тыҗы гыйззәт туган монда. Киндер күлмәк, киндер ыштан, чабатасы тузган аның, яшьлегене һәр мизгеле михнәт белән узган аның. Офыкларга күзен текәп, юл чатында торган басып, бәхет эзләп чыгып киткән, аркасына биштәр асып. Ач ялангач көннәре бар, алда тормыш үзләре бар. Яшь егетнең йөрәгендә ачылмаган серләре бар. Күңелендә иҗат дәрте, күңелендә изге теләк. Бу тарлыкка сөянме соң, халкы өчен янган йөрәк. Барып чыга әгерҗегә, китә Ижау каласына. Тимер кисә, тимер ташый, таш диварлар арасында. Җәяү йөри Ижау белән баржы ымга араларын. Язмыш шулай каһәрле шул, күпме адәм балаларын. Өермәле давыл аны ташлый Казан якларына. Каршы ала аны Казан, күпме урам чатларында. Үз кыйбласы таба таҗы, таба Казан каласында. Иҗат итә, янып яши, дус ишләре арасында.